Саламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Сезгә Аллаһтан иминлек һәм бәрәкәт, һәм аның күркәм сәламе булсын. Видео журналыбызның чираттагы чыгарылышында сезгә ярдәм дәвалау укыту тернәкләндерү үзәгенең октябрь аендагы тормышы хакында сөйләрбез. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнехановның гражданлык җәмгыяте институтларын үстерүгә керткән өлеш өчен дигән премиясенә лаек булды. Бүләкләү тантанасы 11 октябрьдә Казан Кремлендә узды. Татарстан президенты үз чыгышында фондның эшчәнлеге мөселман мәдәниятенең асылын күрсәтә һәм кешеләргә риясыз хезмәт мисалы диде. Эшегездә уңышлар, сез республиканың кешеләре өчен үрнәк, шуңа күрә киләчәктә дә шулай үрнәк булырсыз дип ышанып калам. Рәхмәт сезгә. Татарстан президенты премиясенә ия булган лауреатларның тагын берсе республиканың инвалидлар оешмасы рәисе Рифат Ганибаев ярдәм комплексына килеп, биредә фондның һәм тернәкләндерү үзәгенең эшчәнлеге белән танышты. Очрашу дәвамында Ярдәм Хәйрия фонды президенты Илһам Исмәгыйлев һәм Татарстан инвалидлар оешмасы рәисе Рифат Ганибаев үзара эшчәнлек турында килешү имзаладылар. Октябрь аенда Ярдәм үзәгендә һәм мәчетендә кунаклар күп булды. Алар бер яктан физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен тудырылган шартларны күреп сөенсә, икенче яктан инвалидларның, хәтта күрмәүчеләрнең дә гыйлем үзләштерүен белеп, аларның сау-сәламәт кешеләр өчен күп яктан үрнәк булуын таныйлар. Үзебезнең шундый зәгыйф икәнебезне күрәбез. Иманыбызны куәтләп кайтабыз шушында. Чөнки ничек үзеңнең зәгыйф икәнен беләсең, син аяклы киеш, куллы киеш, үзеңнең бөтен дөньяны күргән киеш, шушындый мондагы кызларның, апаларның, дөм сукыр абыйларының, шушындый исламда аларның исламга кирип китүләре, әйтеп аңлата торган түгел, менә күңелләрдә даже тула инде безнең андый вакытта. Мәдрәсәдә укытсак та, әле мәдрәсәне тәмамлап чыгып китсәләр дә, кайбер апалар бик җиңел карыйлар. Шушы булган сәламәтлекләренең, күзләренең сәламәт булуларына шөкранә кылулар бик аз. Шуның өчен без монда алып килеп күрсәтеп, үзебезнең укучыларыбызга үзләренең күзләре күрмәсә дә, аларның ничек итеп Коръән укыганнарын, шушы ислам диненең кушуы буенча яши алуларын үзебезнең укучыларыбызга күрсәтәсе килә. Физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр, алар арасыннан бигрәк тә күрмәүчеләр өчен исламны өйрәтүдә ярдәм үзәгендә тудырылган мөмкинлекләр Сингапурдан килгән туристларга да онытылмаслык йогынты ясады. Мы очень тронуты, вы проводите такую огромную работу. Да возблагодарит вас Аллах, всех вас, я очень тронута. Мне просто хочется плакать. Көньяк-Көнчыгыш Азиядә урнашкан бу шәһәр дәүләттән килгән кардәшләребезне бигрәк тә волонтерлар хәрәкәтенә яшьләрне җәлеп итү алымнары кызыксындырды. Ярдәм үзәген караганнан соң алар Татарстан мөфтие киңәшчесе Илдар хәзрәт Баязитовтан социаль эшчәнлек турында сорашты. Ярдәм дәвалау укыту тернәкләндерү үзәгенең нәтиҗәле эшчәнлеге физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә булган карашның уңай якка үзгәрүенә йогынты ясый. Мәсәлән, Россиянең берничә төбәгендә мөселман үзәкләре күрмәүчеләр, инвалидлар белән эшләүне инде башлаган да. Республика районнарында да мондый катлам халыкка динне өйрәтү юллары белән кызыксыналар. Һәм ярдәм эшчәнлеге белән танышырга имамнар да килә. Аллаһ субханаһу ва тааля ничек әйтәләр, гарәпләр, кәссәраллаһу мин амсаликум. Yani Allah Teala sizin kibeklerini kübeytsin, yani kübürek bulsunlar. Biz de şol niyetler bilen, şol tilekler bilen kalabız indi Allah Subhanahu wa Teala bereketlerin birsin, yardımlarından taşlamasın. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara keyfe فعل ربك بأصحاب الفيل Менә шулай бер түгәрәктә, бер үк вакытта Коръән дә ятлап, кул эшендә башкарып күрмәүче кардәшләребез Коръән аятларына төшенә. Казандагы ярдәм дәваландыру укыту тернәкләндерү үзәгендә башланган яңа курсларга 50дән артык ир-ат һәм хатын-кыз килгән. Алар гадәттәгечә Татарстан районы шәһәрләреннән генә түгел, Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган. 15 октябрьдән алып 15 ноябрьгә кадәр безнең бер айлык күрмәүче һәм инде зәгыйф күрүче, начар күрүче кешеләр өчен курслар башланды. Алар
күбесе монда беренче тапкыр килделәр һәм инде шундый зур теләк белән, зур ният белән, ул да булса инде Брайль системасын өйрәнергә, Брайль системасы буенча укырга, Брайль системасы буенча язырга килделәр. Кайберләре инде урыс Брайлен өйрәнәчәкләр, кайберләре инде араб Брайлен өйрәнәчәкләр, күбрәк инде мөселманнар Куранны укый башлыйм Брайль системасы буенча дип шундый ният белән монда җыелалар. Һәм инде аларга шулай ук компьютер белү кагыйдәләрен, компьютер белән куллану кагыйдәләрен дә шулай ук без монда өйрәтәбез. Менә бу кешеләргә йөрү кагыйдәләрен ничек итеп юлны узырга, ничек итеп светофордан чыгырга, менә бу ак таяк белән ничек итеп файдаланырга һәм кулланырга шулай ук бу курсларда өйрәтәбез. Күрмәүче кешеләрнең хәлен үз күзләребезне йомып урамнан берничә минут атлап керсәк тә төшенә алыр идек бәлки. Әлбәттә, күреп ияләшкән җирдә бик үк авыр тоелмаска мөмкин. Ә тумыштан ук күрмәүчеләр яки бала чагында сукрайган кешеләр бар. Әлбәттә, алар бик кыен хәлдә. Алмаз Әхмәтвәлиев ярдәмдәге курсларга Алабугадан килә. Ул тумыштан начар күргән була, әмма 12 яшендә дөм сукыр калган. Беренче вакытны бик авыр иде. Хәзер җиңелрәк инде, Аллаһка шөкер. Аңламча, сез бу ярдәм үзәгендә беренче тапкыр гына түгел бит быел. Юк, мин 6нчы тапкыр киләм. 2014 елның октябрендә беренче тапкыр килгән идем. Һәм шуннан бирле дәвам итәм инде. Ярдәмен табасызмы ярдәмдә? Табыла. Күңелгә бик тынычлык табыла. Ничек анда Алабугада яшәүе авыр түгелме күрмәүче мөселманнарга? Юк, алай минем танышларым бар, классташлар. Теге бәлки классларда укыган мәктәптән калган. Шулар белән мәчеткә барам, алар шалтыратып чакыралар да. Алар белән йөрим мәчеткә. Белеп бетермибез күрмәүче кешенең проблемнарын. Беренче чиратта нинди проблемнары бар? Нәрсә чишүгә мохтаҗсыз? Ничек әйтим инде? Җәмгыятьтә теге кушылып китәргә авыр инде. Теге бөтен үз коллективың белән җиңелрәк дип әйтәсе килә. Теге үзең шикелле күрмәгән кешеләр белән инде. Мондый ничек әйтим инде? Обычный кешеләр белән уртак тел табырга була, ләкин ничектер кыенрак беренче вакытта. Мөнәсәбәтләр озаграк курыла. Аларга игътибар җитми, шуңа күрә инде монда килгәч алар бер-берсе белән аралашалар, бер-берсе белән танышалар, дуслашалар һәм инде менә бу игътибарны шулай ук безнең тернәкләндерү үзәгенең мөдире һәм инде мөгаллимләр, мөдәррисләр бирергә тырышабыз. Аларга менә бу игътибарны алар гади кешеләр, инде менә бу чир сәбәбе буенча алар зәгыйф кешеләр түгел, алар әлбәттә шулай ук бу дөньяда зур өлеш кертергә тиешләр һәм инде без аларның рухи кешеләрен күтәрергә тырышабыз. Аллаһ Тәгаләдән биргән менә бу сынау, күрмәү сынавы, ул әлбәттә кыен, ләкин аны үтеп була, аны җиңеп була һәм инде менә бу безнең тормышыбызга, социаль тормышыбызга адаптация үзеп була һәм инде бу тормышка кереп, ул тормышны алып барырга була һәм инде аларга үзләренә ышанычны без бирергә тырышырга тиешбез һәм инде менә бу алар өчен кирәкле булган эш дип саныйм. Күрмәүчеләрне укыту үзәге Моңарчы Казан бистәсендәге Сөләйман мәчете бинасында эшләде. 2013 елда ярдәм мәчете төзелеп беткәч, үзәк эшчәнлеге биредә дәвам итә. Хәзер ярдәм комплексы укыту тернәкләндерү үзәген һәм мәчетне үз эшенә ала. Яңа урындагы шартлар турында безнең күрсәткәнебез дә бар. Алар бик заманча. 2002 елдан бирле алып барыла торган хезмәт дәвамында 15 меңгә якын физик мөмкинлекләре шикләнгән кеше ислам нигезләреннән белем алуга ирешкән. Ә менә Екатеринбург шәһәреннән үк килгән Рамиля Галимҗан кызы ярдәм оештырган курсларда беренче тапкыр. Мөслимә Брайль буенча укырга гына түгел, ә күрмәүчеләрне дин нигезләренә укыту системасына да төшенергә килгән. Екатеринбургтагы просвещение укыту үзәге күрмәүчеләрне дә дини белемле итеп, аларга бу дөньядагы хак яктылыкны күрсәтергә ниятли ди. Менә мин зрением тоже яхшы түгел. Мин куркыбрак яшәй торган идем электән. Курка идем, үлемнән курка идем, чирлүдән курка идем. Хәзер уже Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген белгәч, аңлагач, миңа үлемнән дә курыкмаем, чирдән дә курыкмаем. Ниндидер миңәргә ышаныч бар. Мин дуга кылам, намаздан соң дуга кылам, миңа җиңел була. 5 намазны укыйм, мондый нәфил намазларында, сөннәтләрендә укыйм, миңа җиңелрәк булып китә. Яшәргә көч бирә. Ислам дине
минең өчен. Дусларым да күбәйде. Әйе, күпләр барысы да ислам динендә без очрашсак, ислам турында сөйләшәбез. Бик безгә кызык, бик безгә охшай. Күбәйгәннән күбәябез, альхамдулилlah. Болай күбрәк киләләр инде ният белән өйрәнергә дип. Коръән укырга өйрәнергә. Кайсы берсе килә гаилә корырга дип. Тоже табырга үзенә пар табырга. Танышырга, ие. Андый хәлдә була бездә. Күптер килеп, монда башта белем алганнар укырга керә, образование, то есть массажистка укыйлар, юристка укыйлар, профессия була. Жить полноценной жизнью. Русча әйтмешли. Сез үзегез моны кайчан аңладыгыз һәм шундый тормыш белән яши аласызмы бүгенге көндә? Ну, башта мин тоже зелидрим, ты нишап мин сукырайдым, 21 яшьтә сукырайып, башта шундый хәле. Бер елдан соң кергән укырга университетка. Аны бетердем юрфак, юридический факультетына эшләп карадым. Аннары мәчеткә килеп, дин белемнәрен ала башладым. Аны алгач инде аннары миңа килде. Аллаһ ул белә кемгә нәрсә бирергә. Әйтәләр инде Аллаһ кешене яратса, ул анарга бирә монда испытание. Сынау бирә. И аны үтсәң, җәннәт синең кашыңда инде дигәндәй. Поле поиска редактор. Введите текст. Ноябрь уртасына кадәр дәвам итәчәк әлеге курста компьютерда эшләргә, ориентлашу осталыгына һәм психологик ярдәмгә тагын да күбрәк игътибар биреләчәк. Тарихи урыннарга экскурсияләр һәм мәдәни чараларга алып баруда каралган. Күрмәүчеләргә тернәкләндерү чаралары бушлай күрсәтелә. Шулай ук юл, яшәү һәм туклану хакын Ярдәм милли ислам хәйрия фонды түли. Һәрбер кеше менә бу фондка үзенең өлешен кертә ала, чөнки инде безнең фондыбыз 10 елдан артык хезмәт итә, һәм инде бөтен мохтаҗ кешеләргә ярдәм итәргә тырышабыз, һәм инде һәр кеше менә бу мәчетебезгә яки тернәкләндерү үзәгенә садака яки инде закят акчаларын китергән булса, ул әлбәттә мохтаҗ кешеләргә ирешәчәк, һәм инде хәтта инде менә бу махсус булган күрмәүче кешеләргә җитәчәк, һәм инде алар бу акчаларны биргәч, үзләренә зур савап җыялар. Мөселман кардәшләребезне индибез күбрәк изгелектә булырга, чөнки инде ислам дине ул намаз уку белән ураза тоту гына түгел, ул әлбәттә социаль эшләрне башкару һәм инде мохтаҗ кешеләргә ярдәм итү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям су утны сүндергән кебек садака гөнаһларны юк итә дигән. Мохтаҗларга булышып, адәм баласы димәк, үзен коткара. Ярдәм фонды һәм үзәгенең хәйрия эшчәнлеге белән Татарстанның хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры танышты. Эльмира Зарипова инвалидларны тернәкләндерү өчен тудырылган мөмкинлекләрне югары бәяләде һәм үзе җитәкләгән министрлыкның үзара хезмәттәшлеккә әзер икәнлеген әйтте. Удачи вам, хорошей учебы, удачной учебы. Ярдәм фонды белән апрель тернәкләндерү үзәгенең узак еллар дәвамындагы хезмәттәшлеге агымдагы елның октябрь аенда рәсми рәвештә теркәлде. Әлеге ике оешманың җитәкчеләре Малика Гыйльметдинова һәм Наталья Трифонова тернәкләндерү үзәкләренең бер-берсенә ярдәм күрсәтүе турындагы килешүне имзалады. Сентябрь аеның соңгы якшәмбесендә ишетмәүчеләр көне һәм ул 1951 елдан бирле бар дөньяда билгеләп үтелә. Бу көнне Казанның Крылья Советов паркында да ишетмәүчеләр өчен чаралар узды. Анда катнашырга Татарстан шәһәрләренең һәм күрше республика Чувашиядан барлыгы 200дән артык кеше килгән иде. Балалар һәм өлкәннәр өчен күңел ачу чаралары белән бер рәттән биредә төрле кирәкле шөгыльгә өйрәнү мөмкинлекләре дә булды. Казандагы Елизавета Ласточкина исемендәге интернет-мәктәп укучылары эшләгән гамәли сәнгать әйберләреннән күргәзмә оештырылган иде. Әлеге мәктәп укучылары җырлы биюле чыгышлары белән дә сөендерде. Ишетмәүчеләр өчен оештырылган бу бәйрәм чаралары паркта ял итүче гадәти кешеләрне дә кызыксындырды. Ишетмәүчеләр җәмгыяте рәисе фикеренчә, мондый чараларның максаты ишетмәүчеләрнең сау-сәламәт кешеләрдән ким булмавын, аларның тормышка уңай карашта икәнлеген халыкка җиткерү. Әлегә без физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрне җәмгыять тормышына яраклаштыру өчен бар мөмкинлекләр дә булдырылган дип әйтә алмыйбыз. Мәсәлән, 2017 ел ахырына тәгаенләнгән мәгълүмат буенча, Татарстанда 287,377 физик мөмкинлекләре чикләнгән кеше яши. Аларның 80,200-е эшкә яраклы.
Әмма хәзерге вакытта аларның да 30% гына эш урыны белән тәэмин ителгән. Ишетмәүчеләр өчен дә эшкә урнашу зур проблем. Күп организацияларда безгә отказ бирәләр. Техника ярамый, безопасность соблюдать итә алмыйлар, алар ишетмиләр, аларга без аңлата алмыйбыз дип шундый җаваплар биреп безне курып кайтаралар. Җир йөзендәге һәр 9-нчы кеше ишетми яки начар ишетә икән. Шуңа күрә андыйлар бер сүзсез яклауга мохтаҗ. Ярдәм үзәге бу төр кардәшләребез өчен дә тернәкләндерү курслары оештыра. Октябрь айында ишетмәүчеләр җәмгыяте белән хезмәттәшлек турында килешү төзелде. Бөтен Россия ишетмәүчеләр җәмгыятенең Татар Республика бүлеге рәисе Венера Мәттәш фикеренчә, әлеге документ тагын да нәтиҗәлерәк эшчәнлеккә юл ача. Чыгарылышыбызны тагын бер шатлыклы хәбәр белән төгәллибез. Ярдәм тернәкләндерү үзәгенең директор урынбасары, эчтәлекле җыр шигырьләре авторы Хаҗиябез Лилия Салахетдинова белән үзәкнең тагын бер хезмәткәре Ришат Тимергалиевның никах туйлары узды. Фахим кызы Лилия, Ахат улы Ришатка, хәләҗифетлеккә риза булып бардыңмы? Риза булып бардым. Я Раббым Алла, шушы үзеңнең ризалыгың өчен шушы яшьләргә никах укыдык, ушбу никахны кабуллардан кылсаң иде. Ярдәм фонды һәм мәчетенең җитәкчелеге барлык хезмәткәрләре яшь гаиләне бу бәйрәм белән ихластан котлый. Сезгә мәхәббәттә, үзара аңлашу һәм хөрмәт белән мәңгегә бергә булуыгызны телибез. Барыбызга да Аллаһы Раббыбыз ризалыгы өчен булган яратуга ирешергә язсын. Видео журнал ахырында сезгә имам сүзе сәхифәсен карарга тәкъдим итәбез. Мин саубуллашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu qadrladin kardeşlerim. İndi sevgili Resulümüz, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir körkem hem bir güzel bulgan hem de şuluk vakitte gadi bulgan hadis şerifindeydi. İnna Allah la yanzuru ila ecsamikum ve la ila suvarikum velakin yanzuru ila kulubikum. Dersekte Allah Teala qaramay bizning tışqi qiyafetimizga, bizning tanimizga, bizning yurtlarimizga hem de bizning mallarımıza qaramaz. Amma lakin Allah Teala qaray bizning ko'ngillerimizga, qalblarimizga. Hem de indi ayet kerimede Allah Subhanahu ve Teala aytadi: "Yawma la yanfa'u malun ve la banun illa man ata Allaha biqalbin salim." Ol günne, kıyamet gününde bizge boşa almaslar mallarımız hem de bağlarımız illa meğer boşalırlar nerselerimiz çista salim bulgan köngüllerimiz. Hem de şulay cemaat kadirli mümin Müslüman kardeşlerim köngüllerimizin çistartık, köngüllerimizge zor ehemmiyet birik hem de inşallah Allah Teala kinlerimizni, dinlerimizni hem de gıybetlerimizni lezzetli kılır hem de doğru yoldan alıp barar. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.